Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Айгөл, менә бу стратегия 2030-ның асылы нәрсәдән гыйбарәт? Аңлатып китсәгез иде менә шуны. 2015 елда Татарстанда стратегия 2030 юнәлеше буенча икътисади үсешкә нигезләнгән программа кертелде. Бүгенге көндә аның нигезендә әлбәттә инде кеше капиталы тора. Кеше капиталын үстерү, аны үстерү өчен шартлар тудыру менә бу стратегияның нигезендә. Шуны әйтергә кирәк, бүгенге көндә һәрбер Татарстан кешесе, һәрбер район кешесе, шәһәр кешесе стратегияга үзгәрешләр кертергә барлык мөмкинчелекләре дә бар. Бүгенге көндә без инициативалар җыябыз. Ул интернет аша инде ai.tatarstan2030.ru сайтына кереп, беренчедән инде анда булган инициативаларны инде карарга мөмкин. Шунда берәр ошаган инициативага тавыш бирергә мөмкин. Һәм инде үзеңнең Татарстанның алга китешенә нигезләнгән, Татарстанны үстерүгә нигезләнгән үзеңнең инициативаны да кертергә мөмкин. Әйтергә кирәк, 2015 елда кабул ителгән стратегия буенча инде бүген күп кенә эшләр эшләнде. Үзегез дә күреп торасыздыр инде, Казанда да, барлык шәһәрләрдә дә, районнарда да парклар, скверлар бүген безнең бар. Кеше ял итергә, культур рәвештә ял итергә барлык мөмкинчелекләр дә тудырылган. Менә күптән түгел генә Казанның Минский урамында шундый матур гына бер сквер эшли башлады. Анда инде халык шаугыр килә, анда балалар да велосипедларда йөриләр. Булай гына да чыгып, пенсионерлар бик күп кенә чыгып, рәхәтләнеп үз кичләрен, ял көннәрен шунда уздыра. Бу менә шушы стратегиягә килгән тәкъдимнәрнең берсе идеме? Бу стратегиягә килгән тәкъдимнәрнең берсе түгел, бу стратегия нигезендә эшләнгән эшләр бу. 3 ел дәвамында стратегия бер план буенча барды дип әйтсәк була. Хәзер инде 3 елдан соң бу стратегиягә үзгәрешләр кертергә кирәклек бар. Шуңа күрә бу үзгәрешләр әлбәттә инде Татарстанлыларның теләкләре буенча теләкләрен күз алдында тотып эшләнеләчәк. Менә октябрьнең ахырына хәтле Татарстанлылар ул үзгәрешне кайсы юнәлештә җибәрергә икәнен алар безгә әйтә ала. Хәзерге көндә инде 3000-нән артык инициатива бу сайтка инде кертелгән. Әлбәттә инде бу бөтен булган инициативалар түгел, аны модераторлар кайберләрен төшереп калдыра. Әгәр дә инде мәсәлән алар кабатлана икән, яисә район күләмендә эшләнә торган эшләр, яисә Татарстан халкының барлык Татарстан халкының мәнфәгатьләрен күз алдында тотып эшләнми икән, бар тик бер кешенең теләкләре генә икән, шуңа күрә алар инде модератор белән төшереп калдырыла. Менә бүген 3000-гә якын инициативалар, алар бары тик инде Татарстан халкының һәрбер кешенең ничек дип әйтим инде мәнфәгатьләрен истә тотып, шул стратегияның сайтына кертелгән әлегә. Шулай ук инде кешеләр монда кереп үзләренең телиләрме, теләмиләрме, яисә бу инициатива өчен тавыш биреп, әлбәттә инде ул инициативаны югары дәрәҗәгә, югары ступенькага дип әйтик инде күтәрә ала. Айгөл, әйтсәгез иде, мәсәлән, кеше тәкъдим итте һәм аның инициативасы кабул ничектер күтәрелде диye. Күп тавыш җыйды ди. Бу инициатива һичшиксез эшләнеләчәкме? Инде бу ничектер икътисади башка яклардан тикшереләчәкме? Аңладым, Рамил, сезнең соравыгызны. Менә бүген безнең алдынгылар рәтендә тора торган инициатива бу аны икътисади яктан үстерү инициативасы. Әлбәттә, ул бүгенге көндә иң күп тавыш җыйган инициатива безнең. Шулай ук, ничек дип әйтим, бер үк дәрәҗәдә, мәсәлән, бер районның паргында балалар өчен спорт мәйданчыгы булдыру. Алар да бер урында тора. Алар күләме буенча бер дәрәҗәдә тавыш җыйган. Ләкин без нәрсә дип карыйбыз монда? Кайсы инициатива глобалирәк, Кайсы инициатива Татарстанның алга китешенә күбрәк өлеш кертә икән? Әлбәттә инде, мәсәлән, берәр балалар мәйданчыгы булдыру, ул район күләмендә эшләнә торган эш. Шулай бит? Аны
республика бюджетін буенча, аны район бюджеты буенча булдырырга мөмкин. Моңа барлык мөмкинчелекләр дә бар. Шуңа күрә әлбәттә инде стратегиягә ничек дип әйтим, глобаль рәвештә эшләнә торган эшләр кертеләчәк. Менә бу аныкын аңлатып китә аласызмы? Нәрсәдән гыйбарәт ул бу инициатива, бу тәкъдим? Асылы нәрсәдән ул шәһәрдә ниндидер яңа заводлар салумы, нәрсә тәкъдим итәләр алар? Татарстанда күп кенә районнарда хәзер сәнәгать парклары эшли. Беләсез, менә күптән түгел генә Лаеш һәм Питрәштә булдым. Әлбәттә инде монда парклар эшләп кенә килми, әле аның аңа әле нокта куелмаган, әле ул үзенең ниндидер үсеш дәверендә. Аңлашыла, бүген булган резидентлар, бүген булган анда кергән бизнесменнар әле аның белән генә шикләнергә теләми. Шуңа күрә күп кенә проектлар әле алда. Буада, нәкъ шулай ук Буада үзенең сәнәгатьдә, шулай ук Буа районы да үзенең сәнәгать өлкәсендә үсешен бүген дәвам иттерергә тели. Шуңа күрә алар инде үзен сәнәгать үзәге итеп күз алдында тотып, бәлкем инде монда дәүләт поддержкасына ниндидер ниятләр бардыр. Монда ниндидер аңлатып китү бармы, мәсәлән, ниндирәк юнәлештәге алар күрергә телиләр, производство, ниндирәк авыл хуҗалыгы Буалармы? Продукциясын эшкәртү ул, әллә химиямы, ниндирәктер бармы андай? Беренче урында бу агросәнәгать өлкәсендә алга китеш. Авыл сәнәгате продукциясын җитештерү, аны эшкәртү һәм инде башка өлкәләргә дә тәкъдим итү. Айгөл, 3 ел дәвамында бу стратегия буенча нигезендә нәрсәләр эшләнелде? Менә 3 ел дәвамында инде хәзерне саннарны әйтеп китәм сезгә, 38 республика программасы инде гамәлгә ашырыла. Менә шул 3 ел дәверендә социаль ипотека программасы кысаларында 23600 фатир төзелде. 2850 күп фатирлы йорт төзелде. 450-дән артык белем бирү учрежденияләре, 80 поликлиника, 1000-нән артык авыл хуҗалыгы объектлары төзелде һәм күп кенә мәктәпләр, 13 мәктәп, 86 балалар бакчасы, 204 сәламәт саклау объектлары, 400 километрдан артык юл төзекләндерде, 10 күпер салынды һәм реконструкцияләнде дип әйтергә кирәк. 76 транк пункты асфальт-бетон юллары белән хәзер инде тоташтырылган. Шул миңа калса шактый зур эшләр эшләнелде. Әлбәттә инде бу паркларны, скверларны да күз алдыннан чыгарга ярамый. Әле бу мен сезгә әйтеп үтелгән саннар әле бу ел ахырына хәтле тагын да узачак. Әле бу бүгенге моментка кертелгән әйберләр, инде ел дәвамында алар күбрәк булачак. Россия күләмендә безнең проектларыбыз алдынгы урында тора һәм без Татарстан үсеше буенча инде шактый алга киткән регион. Һәм башка районнарда тагын нинди инициативалар бар, кызыклы? Кызыклы инициативалар, алар бик күп, алар әйтәм 3000-нән артык. Мәсәлән, менә бүген татарстанлылар шундый инициативаны кертергә тели стратегиягә крематорий төзү. Әлбәттә, бу хакта төрле генә фикерләр йөри, кемгәдер кирәкми, ләкин әгәр дә ул кеше инициативасын стратегия сайтына керткән икән, димәк без моны карарга мәҗбүрбез. Аннары соң космодром, Татарстанда космодром булдыру. Аннары соң Баренцева диңгезеннән безгә трубопровод җибәреп, Казан астында диңгез ясарга ниятләүчеләр дә бар. Шуңа күрә менә әйтәм, кайбер проектлар, мәктәп төзү, балалар бакчасы төзү, ниндидер балалар мәйданчыгын булдыру белән шикләнә, кайбер проектлар инде алар теге күз алдына китерә алмаслык дәрәҗәдә дип әйтсәм дә була. Чөнки менә татарстанлыларның бүген алга китешенә барлык шартларда тудырылган. Образование өлкәсендә дә, мәгърифәт өлкәсендә дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә хәзер инде кеше ниндидер тагын югары баскычларга менә дип әйтсәк була. Космодром булдыру шактый гына зур көч түгә торган проект. Аннары соң Голливуд белән бер рәттән бездә кинематографияны үстерү дигән инициативалар да бар. Шуңа күрә алар ничектер кешенең стандарт көн сайын уйланыла торган ниндидер проблемалардан инде читкә китеп, инде кеше киләчәккә ниндидер
башка күзлектән карый дип әйтсәк тә була. Инде яңа югары дәрәҗәгә күтәрелде дип әйтсәк була. Менә бу ни дәрәҗәдә алар гамәлгә ашырга мөмкин, мәсәлән, Казан янында диңгез ашу, ул ни дәрәҗәдә, ул бит инде фантастика һәм бик күп чыгымнар сорый торган, бәлки мөмкин булмаслык дәрәҗәдә гәйбер. Бу нәрсә өчен кирәк менә стратегиягә карап? Беренчедән, әгәр дә кешенең шундый инициативасы бар икән, әгәр дә аның шундый теләге бар икән, әлбәттә ул инициативага керергә аның барлык мөмкинчелекләре дә бар. Әгәр дә Татарстан халкы бу инициативага күп итеп тавыш бирә икән, әгәр дә сез, мин һәм башка татарстанлылар әйтә икән, әйе, безгә бу дөрестән дә кирәк, әйдәгез моңа басыйк әле, тавыш бирик әле дип әйтә икән, нишлә булдырмаска аны? Мәсәлән, менә мөмкин дип саныйсызмы? Беләсезме, менә стратегия ул 2030 елга кадәр каралган. Бүген 3 ел дәвамында безнең җилкәләр артында дип әйтсәк, шактый гына эш эшләнде инде. Менә әгәр дә без 3 елга артка китеп, ул як күзлектән Татарстанны карасак, безнең күп кенә бүгенге проектларыбыз, бүгенге эшкә, гамәлгә кертелгән проектларыбыз, алар да бәлкем ничектер тормышка ашмаслык булып күренәдер. Ләкин шактый гына әйберләр эшләнелде, шактый гына алга китешләр бар. Шуңа күрә 2030 елга кадәр бәлкем без түгел, бәлкем безнең балаларыбыз ул әйберләрне бәлкем гамәлгә кертерләр. Минем аңлавымча, моның асылы шуннан гыйбарәт инде, мәсәлән, бу фантастик хыялларның арасында гадәти булмаган, стандарт булмаган тәкъдим булырга мөмкин һәм ул тормышка ашырга мөмкин. Сез шуны әйтергә. Киләчәктә ул Татарстанның үсешен алга җибәрү өчен этәргеч була торган проект булачак ул. Әгәр дә ул космодром икътисад ягыннан безгә уңай нәтиҗә бирә икән, әлбәттә бу булдырылачак. Бу кем алanda космодром тәкъдиме? Кам аланда, дөрес. Диңгез. Диңгез менә Казан астында телиләр. Казан районындамы, якындагы районда или Казан эчендәме? Казан астында дип әйтелгән ул менә инициативада. Аннан соң шунысы кызык. Шунлап торып безнең Татарстан ул бит сулыкларга бай регион. Шуңа күрә безнең елгаларыбыз, безнең күлләребез бихисап. Шуңа күрә белмим, менә бу инициативаны кертергә кирәк микән, юк микән? Ансы зур сорау минем өчен. Безнең Кама диңгезе бар. Шулай дип әйтсәк, мәсәлән, Кама елгасы безнең үзегез беләсез бит инде, күп кенә татарстанлылар аны Камское море дип йөртәләр, үз безнең Кама диңгезе дип. Димәк, моны әле караганчы, мондый фантастик тәкъдимнәр алар чыгып калырга. Әлбәттә. Чыгып калачак. Мөмкин, әйе. Менә реаль тагын нинди тәкъдимнәр булды? Тормышчанрак дип әйтик инде. Тагын нинди тәкъдимнәр бар, мәсәлән, районнардан Буанга кебек кайсы район? Беләсезме, күп кенә районнар экология буенча тәкъдимнәр кертә. Бүгенге көндә чүпләрне аерым җыеп, аннан переработкага тапшыру буенча бик күп кенә проектларыбыз бар. Экология белән мәгърифәт беренче урында тора дип әйтсәк була. Шуны әйтергә кирәк, мәгърифәт ул дөрестән дә стратегияның нигезендә. Мәгърифәт өлкәсендә эшләү әлбәттә инде стратегияның төп максатларыннан тора. Бүгенге көндә инде балалар өчен технопарклар булдырылган. Әгәр дә сез күрәсез икән, балагыз мәгариф өлкәсендә шактый белемнәре бар аның үстерергә сез аны ниятлисез, телисез икән, аннан галим ясарга телисез икән, әлбәттә инде бүген барлык шартлар моның өчен тудырылган. Аннары соң 3нче буын институтында безнең эшләп килә, аннары соң бизнесменнар, эшмәкәрләр өчен шактый гына зур күп программаларыбыз бар. Эшмәкәрләр йортында, Дом предпринимателей Петербургская урамында беләсездер инде, шактый гына күп белем бирә торган программалар безнең хәзерге көндә эшләп килә. Шуны әйтергә кирәк, әгәр дә сез үз эшегезне башлап җибәрергә генә телисез икән, сезгә юл шунда. Әгәр дә сез инде күпмендер дәрәҗәдә уңыш җыйган бизнесмен икән, бары тик сезгә юл шунда. Монда төрле дәрәҗәле бизнесменнар, эшмәкәрләр үзенә кирәкле белемне ала. Менә мәсәлән, хәзер безне тыңлагач,
Kimlerdir uylарга mümkün. Менә минем монда авылда юл юк. Әйдә юл булсын әле дип мондый тәкъдимнәр алар. Әлбәттә, андый тәкъдимнәр стратегиягә кертелә. Шунысын әйтергә кирәк, безнең шактый гына районнар инде стратегиягә кертелгән инициативалар буенча инде бүген ниндидер нәтиҗәләр күрә. Беләсезме, без башта менә бу проектны башлап җибәргәндә, инициативаларны кабул иткәндә, без ничектер уйлаган идек, монда шундый зур глобаль әйберләр булачак дип. Ләкин шуны әйтергә кирәк. Бүген әлбәттә Татарстан алга киткән регион. Ләкин кешеләрнең әле бүгендә ниндидер борчыган проблемалары бар. Шул борчыган проблемалары җыя торган площадкада булып тора бүген менә шу безнең инициативалар сайты. Әгәр дә мәсәлән, хәзер мисал өчен генә әйтәм, бер районның бер авылыннан, әгәр дә безгә тәкъдим килә икән, безнең юл юк диеп, шулай бит, дөресен әйткәндә, ул теге Татарстанлылар ул авылга гомергә бармаячак та. Шулай бит, ул һәрбер Татарстанлы өчен кирәкле әйбер түгел ул. Ләкин менә шул авыл эчендә бу бик зур проблема дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә без шул авыл администрациясенә, район администрациясенә бу тәкъдимне җибәрәбез әлбәттә. Бу борчулы хәбәрне җибәрәбез һәм алар инде үз районы эчендә әлбәттә инде менә бу стратегия программасын гамәлгә ашыруда икътисадлык министрлыгына түгел, барлык районнар, барлык министрлыклар һәм ведомстволарда актив катнаша дип әйтергә кирәк. Һәм шулай итеп, әгәр дә безгә инде теге борчулы хәбәр килә икән, әлбәттә без аны районга җибәрәбез. Әлбәттә район күләмендә әлеге мәсьәлә шешелергә тиеш. Һәм Айгүл миңа шунысы кызык. Мәсәлән, һәр кешегә билгеле юл кирәк, мәктәп кирәк, хастахана кирәк, шундый социаль объектлар кирәк. Әмма алар бит ниндидер киләчәктә безгә табыш китерә, эш урыннары булдыра торган урыннар түгел. Нишлә болай дип уйлыйсыз? Мәсәлән, әгәр дә бер авылга юл куела икән, хәзер бит инде теге авылларда бути киеп, каядыр теге күрше авылга ипи алырга бара торган шырны битергә кирәк дип әйтергә кирәк бит инде. Хәзер авылларда, районнарда сәнәгать парклары эшләп килә. Бу нәрсә дигән сүз? Бизнесны булдыру һәм аны үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Әгәр дә сез мәсәлән бизнесмен икән, сез мине эшкә аласыз. Мин шул авыл кешесе, мин инде эш белән тәэмин ителгән. Шулай бит. Әгәр дә юл бар икән, мин мәсәлән үземдә теләмим икән, мин сәнәгать паркының резиденты булырга теләмим икән, мин үземдә белмим нәрсә дип әйтим инде, тау үрчетәм икән. Тау үрчетеп, мин инде моны күрше районнарга, Казанга, башка төбәкләргә җибәрә алам, әгәр дә минем юлым бар икән, әгәр дә миңа бу эшләрне эшләргә барлык мөмкинчелекләр тудырылган икән. Әгәр дә мәсәлән кибет ачып җибәрә алам, әгәр дә мин беләм икән, минем кибеткә юлым бар, мәсәлән. Шулай бит. Шуңа күрә быел гына дип түгел инде, гомумән стратегия 2030 программасы гамәлгә кертелгән арада инде меңләгән авыл кешеләре үзенең эшләрен булдырдылар. Һәм менә мин сорауны шулай дәвам итмәкче идем. Икътисад министрлыгы өчен нәрсә өстенлекле? Менә мондай промышленный парклармы, әллә социаль инфраструктураны булдырумы? Беләсез, икесе дә бер дәрәҗәдәме? Менә ике проект булса, алар инде чыгым вакыт сорый, кайсысына өстенлек биреләчәк? Беләсезме, һәрбер кешенең мөмкинчелекләре төрле. Сезнең дә, минем дә, мәсәлән, мөмкинчелекләребез төрле. Сез әгәр дә бизнес күләмендә югары дәрәҗәгә күтәреләсез икән, миңа менә мәсәлән көненә 1000 эшлим икән, миңа шуның белән тәмам. Шул җитә дип әйтсәк була, мәсәлән. Сез бүген сезнең бизнесыгыз арта, сез бүген югары дәрәҗәле шундый теге алга киткән эшмәкәр, сезгә әлбәттә шартлар тудырырга кирәк. Сез мәсәлән инде үзегезнең белмим инде анда кичкенә генә ниндидер бер помещение кысаларына сез инде сыймыйсыз. Сезгә кирәк промышленный паркка барып, сәнәгать паркына барып, үзегезнең мөмкинчелекләрегезне тагын да арттырырга. Миңа мәсәлән бүген эшләгән эшем җитә. Минем теге алга китергә теге амбициоз планнарым юк икән, әлбәттә мин инде үз өлкәмдә эшлим. Ләкин шулай ук республика күләмендә сездә өлеш кертәсез, мин дә өлеш кертәм. Сездә эшегез бар, минем дә эшем бар мәсәлән. Сез үзегезнең эшегезне булдырасыз һәм тагын үзегезгә эш кешеләрен аласыз, арттырасыз үзегезнең
эшегезне, мин миңа менә шул җитә мәсәлән. Әлбәттә инде без республика күләмендә алсак, сәнәгать паркларында кеше эшли икән, анда үзенең эшен дәвам итә икән, әлбәттә бу инде зур уңышка китерәчәк, чөнки ул бит анда килеп инде алга ниндидер планнар кыра, ул планнары аның теге бүгеннән шундый планкасы бар икән, ул аны әлбәттә иртәгә үстерәчәк. Һәм көн сайын ул үзенә яңа шартлар куеп, ул югары дәрәҗәгә үсәчәк әлбәттә. Менә икътисад министрлыгы өчен минем сорауым шундый, икътисад министрлыгы өчен кайсысы кадерлерәк, кайсысы өстенлекле ике бер төрле проект булса, мәсәлән, һәм шул ук бәядә сәнәгать паркын ачу, завод салу, кайсысы өстенлек? Әлбәттә инде әгәр дә эшмәкәр сәнәгать паркына килеп үз эшен дәвам итә икән, үз эшен шунда алып бара икән, әлбәттә икътисад министрлыгы өчен бу бик зур ачыш һәм үсеш булачак. Чөнки аңа инде монда барлык шартлар каралган. Бу беренчедән, икенчедән аның бизнесын үстереп җибәрүгә без әлбәттә инде көч түгәчәкбез, без аңа ярдәм итәчәкбез. Сәнәгать өлкәсендәге проектлар өстенлеклерәк һәм сез шундый проектларны күбрәк көтәсез. Әлбәттә. Әлбәттә. Бу бит инде яңа эш урыннары булдыру буенча да бик зур эш. Сез әйтә алмыйсызмы, менә нинди өлкәләрдә нинди җитештерү җитми безнең Татарстанга, нинди проектлар сез көтәсез, кайсы өлкәдәге? Беләсезме, бүгенге Татарстан үсешендә инде нефть, газ, химия өлкәсе шактый инде эшләп килә. Машина төзү секторы бик яхшы эшли безнең. Аннан энергетика, авыл хуҗалыгы әлбәттә инде, алар инде шактый югары дәрәҗәдә. Ләкин әгәр дә кече һәм урта бизнес бу өлкәләргә килә икән, бу моның үсешенә тагын яңа бер этәргеч булып торачак. Әгәр дә хәзерге эшмәкәрлеккә теге читтән карап бәя бирсәк, һәрбер өлкәдә дә кызыклы өлкәләрдә дә безнең эшмәкәрләр шактый гына актив һәм уңышлы эшләп килә. Татарстанда күп кенә бизнесменнар әлбәттә инде сатып алу белән шөгыльләнә. Әлбәттә инде әгәр дә без сәнәгать өлкәсендә алга китсәк, бу зур этәргеч булыр безнең Татарстан икътисадына. Һәм менә берәр кеше үзенә ниндидер производство ачарга теләде, ул да моны тәкъдим итеп кертә аламы, һәм ул ниндидер ярдәмгә өметләнә аламы киләчәктә, әгәр дә моның инициативасы ул кешенең, бу шәхси кешенеке булса да, аның файдасы өчен булса да. Беләсезме, менә мәсәлән, күптән түгел генә Тукай районында шундый бер производство ачылды дип әйтсәк була инде. Аны бер кеше ачты, ләкин ул бер производство ачу белән үзенең командасына 15 авыл кешесен алып, аларны эш урыннары белән тәэмин итте. Әлбәттә инде бу зур күрсәткеч дип әйтсәк була. Әгәр дә бу инициативаны керткән кеше аны раслый икән, бу сәнәгатьнең алга китүенә генә этәргеч булмый, бу тагын менә безнең халыкка да кирәк булган проект дип әгәр дә ул аны раслый икән, әлбәттә без моны инициативага кертергә мөмкин. Ләкин аңа ниндидер поддержка без тәкъдим итәчәкбез, чөнки безнең хәзер бүген икътисад министрлыгында Центр поддержки предпринимательства дигән бүлек эшләп килә. Эшмәкәрләргә ярдәм итү бүлеге эшләп килә. Монда инде консультациягә килергә мөмкин, әлбәттә, Московская 55, Московская 55 урамына, яисә 524 90 телефоны аша инде консультация алырга мөмкин. Нәрсә әйтергез Татарстанга? Инициативаларны кабул итүгә бик аз вакыт калып бара. Без моны октябрь ахырына кадәр генә кабул итәбез. Инде аннары без инде нәтиҗәләр чыгарырга тиешбез. Ел ахырында иң яхшы инициатива стратегиягә кертеләчәк. Стратегиягә үзенең инициативаны кертү өчен безнең сайт эшләп килә. ai.tatarsan2030.ru яисә телефон аша, мобильный приложение аша, яисә Татарстан 2030 мобиль кушылмасы ярдәмендә үзеңнең стратегияңны тәкъдим итәргә була. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда
Яңалыклар, фикер, күзәтү.